барды. Ай, җәмәгать. Сөбханалла. Рәхмәт, башкорт биюе китте. Ай-һай, Гөлнәзирә, матур баса, матур баса, Адилә, матур баса, Ләйсән, матур баса, Фамилә. Әйдәгез, бер русча да сиптереп алыйк әле. Чабата. Вот я вышла, и пусть я никудышна, и пусть я не... Зато девчонка смелая, и пусть я не умелая. Аппау икән. Так, җәмәгать. Мин ул дәрестә бар идем диярлек. Ай-яй. Ансы шул сөйләп, ярый әле мин тавыш бирмим. Кем булды инде? Адилә, рәхмәт сиңа. Беләсеңме, Адилә бит әле бими генә түгел, ул шундый моңлы итеп җырлый. Берәр ишетерсез әле. Адилә, Кариев театрыннан сиңа пригласительный билет. Рәхмәт сиңа. Яулык сиңа. Яулык. Ә безнең Ләйсәнебезгә бүләк. Һәр Татар атнаның җиңүчесенә. Татар яулыгы һәм инде Кариев театрына шулай ук чакыру һәм инде татар яулыгы. Ләйсән Мусина.